акчаны нәрсәләргә азрак тутачакбыз дип кызыксына депутатлар. Первоочередные мероприятия. Иң мөһим булып саналган хезмәт хакы, азык-төлек, дарулар алу барысына да акча тиешенчә бүленәчәк, бик мөһим булмаган чыгымнар киметеләчәк. Аякны юрганга карап сүзәсе, коронавирусның да нефть бәяләренең дә икътисадка тәсире көчле булды. Керем кими узган ел белән чагыштырганда 30 миллиард сумга. Шулай да икътисад министрлыгы фаразы буенча киләсе елга икътисадта берникадәр үсеш булачак. Сатып алучыларның активлыгы да артачак. Залда шунда ук сорау туа. Нәрсә хисабына? За счет чего прогнозируется рост потребительской активности? Потребительная активность, она во многом будет зависеть от... Кулланучылар активлыгы күбесенчә хезмәт хакы артуга бәйле булачак. Безнең әле хезмәт җитештерүчәнлеге түбән булган тармаклар бар. Анда эшләүчеләр уртача республика күрсәткечләреннән кимрәк хезмәт хакы ала. Инвестиция проектлары ярдәмендә күрсәткечләрне арттыру күздә тотыла. Бу хезмәт хакында да чагылачак. Фаразлар чынбарлыкка никадәр туры килә, шуның белән кызыксыналар. В следующем году планируют иметь оборот малого среднего предприятия 1 700 миллиардов рублей. Это 11-12% больше, чем в этом году ожидается. Согласны с этим прогнозом? Существующая ситуация может все перевернуть. Бүгенге вазгыятьтә бар да үзгәрергә мөмкин. Бер карасаң, Карабахтагы вакыйгалар безгә ничек тәэсир итә алыр иде. Әмма ул берничә зур һәм кечкенә предприятиеләргә кагылачак, эшмәкәрләр саллы сумманы югалта. Белоруссия белән мөнәсәбәтләр ничек тәэсир итәр билгесез. Бу сорауга җавап биреп тә булмый. Киләсе елны фаразлау кыен диләр, хәлләрне кайберләре 90-нчы еллар белән чагыштыра. Максимальный прогноз, который Егор Тимурович Гайдар давал по росту цен, он говорил пятикратный. Мы сделали несколько вариантов, заложили 15-кратный, он нам сказал, Егор Тимурович, дурака не валяйте, больше 5 не будет. По факту получилось 26. Бюджет социаль юнәлешле булып калачак. Прогноз должен быть максимально реалистичным. Фаразлар чынбарлыкка мөмкин кадәр туры килеп, ныклык запасы булырга тиеш. Бу авыр шартларда агымдагы мәсьәләләрне чишүгенә түгел, икътисад үсешенең дәвамлы проектларына да ярдәм итәрлек булсын. Бюджет проектын бүген экология, торак сәясәте, законлылык һәм хукук тәртибе комитетларында да карадылар. Иртәгә фикер алышу дәвам итәчәк. Гөлнас Сайфетдинова, Марат Зайдуллин, Яңа Гасыр каналы. Казанда кече һәм урта бизнес вәкилләре өчен конкурс башланды. Ул пандемия сәбәпле зыян күргән эшмәкәрләргә ярдәм итү максатыннан оештырыла. Конкурсны республиканың Сәүдә сәнәгать палатасы үткәрә, тәкъдим ителгән һәм сайлау узган 43 проект арасыннан 12 җиңүче сайланачак. Алар өчен Сәүдә сәнәгать палатасы сайтында 11 ноябрьгә кадәр тавыш бирү булачак. Приз фонды 1 миллион 200 мең сум.